Җир шарында яшәп килүче иң гүзәл хатыным, яраткан әниебез, сөекле әбекәебез, хөрмәтле кодагыебыз Насырова Рушания Якубовна бүген 6 август көнне үзенең матур 2-5ле юбилейлы туган көнен каршылый. Шул форсаттан бар якыннары, тормыш иптәше Рамис Шикёрович, Тольятти шәһәреннән уллары Илдар, килене Лилия, оныклары Аминочка белән Лианочка, Иске Мастяктан кодагылары Нурмятовлар гаиләсе, Миясәр Якубович һәм Тәнзилә Якубовна безнең тапшыру аркылы аны кайнар котлап китергә булганнар. 55 ел элек Иске Кулатка районы Масиевка авылында якты дөньяга минем гомер мәгънәм, асыл ташым, назлы күбәләгем, яраткан хатыным аваз салган. Гаиләдә яратылып үскән бала булып, кечкенәдән үк бик тырыш, сөйкемле һәм ягымлы кыз булып үсеп җитешә. Җирле авыл мәктәбен тәмамлап, Ульяновск шәһәренең медицина көллиятын укып бетерә. Хезмәт юлын Павловка эшчеләр поселогының үзәк хастаханәсендә башлап җибәреп, бүгенгесе көнгә кадәр бер урында балалар бүлегендә шәфкать тоташы булып эшли. Ак халатлы фәрештә дип аны атап була. Әйе, йомшак күңелле, ылы йөрәкле кеше буларак, ул сүзе белән дә дәвалый ала. Безне бергә язмыш 1989 елның 16 сентябрендә гомерлеккә бәйләде, һәм ул килен булып күрше Евлейка авылына төшеп матур яши башлады. Бер елдан соң көтеп алынган нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Илдарыбыз да туды. Аллага шөкер, бүгенге көндә инде без теләгән кызыбыздай якын киленебез Лилия һәм оныкларыбыз Аминочка белән Лианочкага куанып яшибез. Кадерле хатыным, туган көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур бала, хәзер инде оныклар бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт сөеклем. Алтыным син минем. Иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Батыр улыбызны да үстереп гомер уртасына җиткәнбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем бергә яшәүләре ул рәхәт. Кадерлебез, ярый син баранкәй, өебезнең нуры, кояшы син. Улым дип җанатасың, киленем дип өзеләсең. Син безнең белән гел уртак тел табасың. Кирәк вакытта киңәшең белән дә, шелтәң белән дә туры юлга бастыра аласың. Без мең рәхмәтле шундый әниебез булганга. Алда да шундый ук матур, акыллы, уңган һәм сабыр булып кал. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Туган көне бүген әниемнең, күркәм гомер яши дөньяда. Матур үзе, алсу, нурлы йөзле, күңеле йомшак, йөрәге пак анда. Рәхмәт әни, миңа гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылын кушып, барыбызга яшәр өчен ныклы көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син мине кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчендә. Хөрмәтле кодагыебыз, без дә котлауларны дәвам итеп сине ихластан матур юбилеең белән котлыйбыз. Кадерлебез, сабырлыгың, киң күңеллелегең, безне һәр вакыт аңлавың өчен ихластан рәхмәт. Балабызны үз кызыңдай күреп, безнең белән матур аралашып яши алганың өчен тирән ихтирам белдерәбез. Яшәү теләгең, ашыйсы ризыгың өзелмәсен. Яраткан тормыш иптәшең, балаларың янәшәсендә алда да бәхетле килеш яшәргә язсын сиңа. Сау-сәламәт булып, мәңге арабызда яшә. Кадерле Рушания Якубовна, якыннарыгызның җылы теләкләрен шундый ук матур эчтәлекле җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диян. Туган көнең белән котлыйм, җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын.
yo'qolma Baxtli bo'lib foyda ko'rma Sog'ishlarga uğralma Tuğan күнің yoqda bo'lsin Qorong'ida yo'qolma Qarama ағып sularga яшьлегеңне кызганып Утырма туган күнеңдә яшьләреңә шыланып Истен җилләр назлап сине баш истеннәр кайыннар Сайрар кушлар кайын сайын синдә йыла сайраклар Бәхетле булып кайгы күрмә Сагышларга уралма Туган күнең якты булсын Караңгыда югалма Бәхетле булып кайгы күрмә Сагышларга уралма Туган күнең якты булсын Караңгыда югалма Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek ağarma Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga Gelir bəxet bik küttürüp, şartlığını da köp bulur Gazit ənken bulak etken, en zor bulak şun bulur Bəxetli bulup paylı körme, sağışlarga uğralma Tuğan günün yaktı bulsun, Qarangıda yo'qolma Bəxtli bulup paylı körme, sağışlarga uğralma Tuğan günün yaktı